Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Көз җитте, көннәр салкынайта, җылыту сезоны кайчан башланыр? Түбән Камадан репортаж. Беренче нефть табучылар изеннән Лениногорский районында велосипедчыларның үзенчәлекле узышы узды. Башлангыч сыйныф укучыларын ничек тупландыралар? Мәктәп туплануы департаменты ата-аналар белән элемтәләрне ныгыта. Парламентта Татарстан үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев узган сайлау кампаниясе барышы турында хисап тотты. Тулайым алганда сайлаулар уңышлы узды дип саный Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Ул искәртеп үткәнчә 18 сентябрьдә Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында Рөстәм Миңнихановның вазифасына керешү тантанасы уза. Инаугурация тантанасын туры эфирда һәм социаль челтәрләрдә карарга мөмкин булачак. Шулай ук җомга көнне төштән соң Республика парламентының 13-нче сессиясе планлаштырылган. Онда депутатлар Татарстан премьер-министры кандидатурасын расларга һәм президентның яңа хөкүмәт вице-премьерлары һәм министрлары буенча тәкъдимнәрен килештерергә ниятли. Ә инде киләсе атнада Дәүләт Советының 14-нче утырышында Татарстан президентының парламентка республиканың эчке һәм тышкы хәле турында еллык юңламасы тыңланачак. Расслабляться нам некогда. Впереди, как говорится, очень серьезная и основательная работа. Уже теперь с вновь сформированными представительными органами муниципальных образований во главе с нашим президентом, который получил очень фундаментальную поддержку избирателей Татарстана. Татарстан министрлыклары тармакларны цифрлаштыруга әзерләнә. Концепцияны республика президенты кушуы буенча эшләгәннәр. Әлеге чаралар Татарстанда яшәүчеләрнең һәм бизнес җәмәгатьчелекнең тормышын җиңеләйтергә тиеш. Бу хакта матбугат конференциясендә Татарстанның цифрлы үсеш министры Айрат Хәйруллин сөйләде. Әлегә республика масштаблы вакыйга Казан Digital Week форумы әзерләнә. Онлайн форум дөньяның меңләгән белгечен һәм спикерларны берләштерәчәк. Ашыгыш ярдәм машина йөртүчесе иң кыска юлны сайлый. ГЛОНАСС системасы ярдәм итә. Мәгълүматлар ашыгыш ярдәм хәрәкәте өчен светофорлар төзелә торган мәгълүмат үзәгенә хәбәр ителә. Birinci etapı biz 2016 yılda күрсәттек. КамАЗ 2017 yılda indi biz Европа күләмендәге нәтиҗәгә килдек. Мин нигә әйтә аламын? Ул турында 2012 елда шундый машиналарда biz Европада конференцияларда йөрдек. Шундай 6 елдан соң Россия күләмендә шундай машиналар булды. Интеллектуаль транспорт системалары катлаулы технологияләрдән тора. Алар кешеләргә уңайлыклар тудыра. Акыллы механизмнар турында яңа онлайн форумда фикер алышачаклар. Форум дөньяның төрле төбәкләреннән 6000 белгечне берләштерә. Ә иң мөһиме, аларның иминлеген тәэмин итәчәк. Дистанцион аралашу коронавирус таралу куркынычын киметә. Глобаль челтәр масштабында кешеләр иминлеген тәэмин итү 5 юнәлешнең берсе булачак. И мы ставим себе задачу в рамках данного форума, в рамках данной конференции. Безнең төп бурыч республикада бу аланнарны формалаштыру өчен чит илләрдә нинди технологияләрнең куллануын билгеләү. Россия, Япония, Америка Кушма Штатлары, Сингапур экспертлары традицион технологияләрне гадиләштерү турында фикер алышырга җыена. Бу кешеләргә дәүләт белән аралашуны җиңеләйтү, ә хөкүмәткә икътисадны яңа дәрәҗәгә күтәрү өчен кирәк. Фәнис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Коронавирус белән авырып терелгән кешеләргә тернәкләнүнең нинди алымнары тәкъдим ителә? Бу турыда киләсе язмада. Вдох через нос, выдох через рот. Өлкәннәргә сулыш гимнастикасы коронавирус белән авырганнан соң бик кирәкле күнегү. Әле күптән түгел генә алар авыр хәлдә кызыл зонада яткан. Кайберләренең аяклары йөрмәс хәлгә килгән. У меня просто было с осложнениями. Произошло то, что у меня на фоне лекарств, препаратов вот по ковиду у меня порвались ахилловые сухожилия. Вот сейчас я в гипсе, дай бог все хорошо будет. В октябре уже, дай бог, буду уже на ножках. Кайберләрнең үпкәләренә зарарланган. Гадәти тормышка әйләнеп кайтырга тернәкләндерү үзәгендә булышалар.
И обязательно надо ходить на реабилитацию. Обязательно. Очень хорошо, что организовали здесь вот это вот. Я очень довольна и считаю, что это всем нужно, прям необходимо. Особенно вот средние и тяжелые формы. Көндәлек сулыш алу процедуралары, дәвалау физкультурасы, массаж, сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләре һәм тернәкләндерү табиблары шундый комплекс төзегән. Госпиталь базасында озонотерапияны да кулланалар. Бу Татарстанда коронавирус белән авыручыларны тернәкләндерү үзәкләренең берсе. Пациентларның барысы да диярлек психолог ярдәменә дә мохтаҗ. Бу тернәкләндерү үзәгендә тәүлегенә 50-гә якын кеше курсларда шөгыльләнә. Хәзер шундый үзәкләр барлык зур медицина учреждениеләрендә диярлек ачылды. Максат коронавирус белән авырган кешеләрне гадәти яшәү режимына кайтару. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. 7 яшьлек Кәрим Әхмәдиевнең әти-әнисе телевизор караучылардан ярдәм сорап безгә мөрәҗәгать итте. Малай яманшыш авыруыннан дәвалана, сөяк җилеген күчереп утыртканнар, химиотерапия курсын үткән. Хәзер тернәкләнү өчен кыйммәтле дарулар сатып алырга кирәк. Кәрим Әхмәдиев бик актив бала, эт белән уйный, рәсем ясый, йөзү белән шөгыльләнә. Ә безнең иҗат төркемен күргәч, конструктор коллекциясын күрсәтергә ашыкты. Ул хирург булырга хыяллана. Ә әлегә малайның үз виртуаль дөньясы. А что еще построил? Покажи. Шул кадәр актив, энергиялы 7 яшьлек малайның берничә ел инде яманшыш авыруына каршы көрәшүенә ышану да кыен. 3 ел элек кырсак куышлыгында яманшыш булуын ачыклаганнар. Очень серьезный диагноз. Удалось каким-то образом стабилизировать ситуацию, но это путем нескольких. Бик куркыныч диагноз. Берничә операция сатып, дәвалау курсларын үткәреп, хәлен бер кадәр җиңеләйттек. Табиблар интенсив дәвалау курсын тутатмаска тәкъдим ясады. Дәвалауны алга таба дәвам итү өчен шактый акча кирәк. Иң катлаулы операцияләр ясалган. Сөяк миен күчереп утыртканнар, нур һәм химиотерапия курсларын узган. Интенсив дәвалау барышында малайның организмы көчсезләнгән, теләсә кайчан излегеп китергә мөмкин. Хәзерге вакытта Кәрим кыйммәтле Европа препаратлары белән иммунотерапия курсын үтә. Тик ул кыйммәт. Бер дозаның бәясе 14 000 евро, ә дәвалану өчен 20-дән артык доза кирәк. Даруларны сатып алырга Рөстәм Миннеханов һәм Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы булышкан. Тагын 4 дәвалау курсына 14 миллион сумнан артык препарат кирәк. Мне хотелось бы как-то уже закончить эту всю нашу историю 4-летнюю. Каты ширгә каршы 4 ел барган көрәшне уңышлы туктатасы иде. Иммунотерапия курсын узасы калды. Барысы да яхшы булачак диләр табиблар. Дарулар гына бик кыйммәт тора. Тиздән Кәрим яңадан Мәскәүгә дәваланырга китә. Без аңа нормаль тормышка әйләнеп кайтырга ярдәм итә алабыз. Акча күчерү өчен реквизитлар экраннарда күрсәтелгән. Теләсә нинди суммада мөһим. Ания Габадуллина, Мурат Метшин, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Быелгы уку елыннан башлап республикада башлангыч сыйныф укучыларын кайнар аш белән бушлай тукландыралар. Мәктәп туклануы департаменты аша ата-аналар ризыкның сыйфатын контрольдә тута, үз тәкъдимнәрен җиткерә ала. Азыкның сыйфаты нинди, ул укучыларны канәгатьләндерәме? Хәбәрчебез кызыксынды. Дәрестән төшке ашка. Казандагы 90-нчы гимназиядә укучыларга гуляш белән туклыклы макарон, кишер салаты, компот бирделәр. Барлык кайнар ризыкны иртән азык-төлек һәм социаль туклану департаментыннан алып килделәр. Мы составили меню, получили его экспертное заключение и согласовали. Без меню төзедек, эксперт бәяләмәсен алдык, Роспотребнадзор белән килештердек. Менюга барлык таләпләргә туры китереп, салкын кабылгыклар, яшелчә, җиләк-җимеш, шулпа, ит, балык, терлек яки кош ите, гарнир, эчемлек, икмәк керә. Менюга балалар яхшы бәя бирде. Тәлинкәләр бушап калды. Аш әзерләүчеләр дә канәгать. Мондый ашны укучылар үзләре дә фастфудтан яхшырак диләр. Столовая еда всегда вкусная. Повара очень хорошо готовят. 1-4 сыйныфларда укучыларны бушлай кайнар ризык белән яңа уку елыннан башлап ашаталар. 1 сентябрьдән ашханәгә керү кагыйдәләре дә үзгәрде. Хәзер һәр сыйныф социаль дистанцияны үтәп, чиратлап керә. Залда 50-гә якын укучы бар. Мы видим, что 50-дән артык баланы даими ашату, социаль дистанция, булар барысы да билгеле график буенча үтәлә. Ашхана хезмәткәрләре, сыйныф җитәкчеләре, озатып йөрүче педагоглар кайнар аш белән тәэмин итүнең оператив оештыруына зур игътибар итәләр.
Казан мәктәпләрендә туклану сыйфатын ата-аналар контрольдә тота ала. Сораулар һәм тәкъдимнәрне департаментның рәсми сайтында кабул итәләр. Тагын социаль челтәрләр Instagram аша шалтыратырга яки язарга була. Алсу Хабибуллина, Эльза Ахмәтҗанова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Беренче нефть ятмаларын табучылар маршруты буйлап, республика нефтчеләре гадәти булмаган велосипедта узыш үткәрде. Аны Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына, Лениногорск нефть һәм газ чыгару идарәсе оешуга, ТССРның 100 еллыгына, Татнефть профсоюз комитетының 35 еллыгына багышладылар. Велосипедтагы бу узыш өлкән буын нефтчеләргә хөрмәт, рәхмәт белдерү, яшь буынга игелекле традицияләрне саклап калу һәм тапшыру мөмкинлеге дип саный идарәнең профсоюз комитеты җитәкчесе Гомәр Яруллин. Узышка стартның Шыгыр бистәсе янындагы беренче скважинадан бирелүе символик мәгънәгә ия. Нәкъ менә шунда Бөек Ватан сугышы вакытында 43 елда кара алтын запаслары барлыгы ачыклана. Узышчылар Ромашкин авылы янындагы 3нче скважинага кадәр барып җитте. Анда аларга күләм узышта катнашучылар кушылды. Әлемнәр тантаналы рәвештә яшь эшчеләргә, һөнәр осталыгы конкурсында катнашучыларга, нефть чыгару операторларына тапшырылды. Узышта катнашучылар 3нче скважинадан алып, грунт юллары, калкулыклар һәм уйсулыклар буйлап 15 чакрым ара үтеп, Лениногорскига кадәр килде. Һәвәскәр спортчыларга дистанцияны узу кыенга туры килсә дә, барлык катнашучылар да финишка уңышлы килеп җитте. Идел Кыямов, Дмитрий Второв, Татарстан яңалыклары. Сентябрь жылы яңгырсыз көннәре белән шатландырмый. Төнле һава температурасы 8 градустан да түбәнгә төшә. Түбәнкама шәһәре мэры Айдар Метшин социаль өлкә учреждениеләренә һәм торак йортларга җылылык бирү вакытлары турында онлайн форматта узган атналык планлаштыруда игълан итте. Тулырак киләсе репортажда. Ребятишки, вам не холодно? Birinci çiratda bağlar bakışları hem mektepler жылытуга muhtaç. Onların kaybiрләре жылытыла başladı indi. Балалар бакчасында һава температурасы жылы әле. Балалар шортик, нәзек ыек башлардан йөри. 12 детских садов, 16%. 18 сентябрьгә кадәр социаль әһәмияткә ия булган барлык объектлар, хастаханәләр, мәктәпләр, югары куйрыкларына җылылык бирергә планлаштыралар. На данный момент у нас ведется Хәзерге вакытта бездә насос җиһазларын таштыру, шулай ук гидравлик режим урнаштыру буенча зур эш алып барыла. Түбәнкамадагы торак йортларда батареяләрне 1 октябрьдән дә сыңа калмыйча яки 5 көн рәттән урамда температура 8 градустан югарырак күтәрелмәсә, җылыта башлаячаклар. Якындагы берничә атнада синоптиклар уртача тәүлеклек температураны 10-11 градус, урыны белән югарырак булыр дип фаразлый. Шулай булгач, шәһәр халкының торак йортларына җылылык сентябрь ахырында гына бирелә башларга мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Кашаев, Рафаэль Рәкипов, Татарстан яңалыклары, Түбәнкама. Безнең телерадиокомпания Русфонд хәйрия җәмгыяте белән бергә авыру балаларга булышу акциясен дәвам итә. Казаннан 3 айлык Тимофей Барункин да ярдәмгә мохтаҗ. Сабыйның аягын дәвалау өчен шактый акча кирәк. Без гаиләгә бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрергә мөмкин. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Хәрәкәтчән, тыныч, зәңгәр күзле малай үз алдына елмая. Тимофей 3 айлык кына әле. Сабыйның тумыштан сул аягы чалыш. Башта педиатрлар, ортопедлар тикшереп караган, аякны турайту өчен физик күнегүләр дә билгеләгәннәр. Башка дәвалау алымнар да булачак. Вначале это будет гипсование ножки, длится примерно... Башта аягына гипс салачаклар, якынча 3 атна 1 ай шушы гипс аягын ныгытырга тиеш. Шуннан соң табиблар нәтиҗәсен тикшерә. Әгәр кимчелекләр бетерелмәсә, улыбызның аягына операция ясарга тиешләр. 5 яшенә җиткәнче махсус аяк киеме брейс киеп йөриячәк. Хәзер сабый авырту да уңайсызлык та сизми әле. Тик шуыша, торып йөри башлагач, авыру проблема китереп чыгарга мөмкин. У Тимофея левосторонний врожденный внутренний косолапость. Тимофейның сул аягының ішкі ягы чалыш үскән, үсә барган сайын ул катлаулана бара. Хәзерләнү дәвалары кирәк. Сөяк үсешен сәтергә аягын турайтырга мөмкин. Аяктагы шундый авыруны дәвалау технологияләре бар.
Даулауга хәзердән үк керешергә кирәк. Пансетия сулы белән даулауга 123 мең сум акча таләп ителә. Без балага бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына дети сүзен язып, СМС хәбәр җибәрүдә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулы мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфон сайтларында. Ания Габадуллина, Алсу Хабибуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстан авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре киләсе елдан Агропрогресс грантына дәгъва итә алачаклар. Аның суммасы 30 миллион сумга кадәр булачак. Грант Россия Федерациясендә кеше һәм урта эшкуарлыкны үстерү турында законга нигезләнә. Әлеге гранттан крестьян-фермер хуҗалыклары, шәхси эшмәкәрләр, авыл хуҗалыгы кооперативлары файдалана алмый. Аларга башка программалар билгеләнгән. Агропрогресс гаилә фермаларын үстерү буенча грантка бик охшаган. Аны авыл хуҗалыгы продуктларын җитештерүдән тыш, саклау, эшкәртү, сату базасын үстерү, үзләренең объектларындагы җайланмалар, техника белән комплектацияләү, авыл хуҗалыгы терлекләрен үрчетү материаллары сатып алуга тотарга мөмкин. Хәзер республикада 450 меңнән артык шәхси ярдәмче, 4000 фермер хуҗалыгы исәпләнә. Тулаем авыл хуҗалыгы продукциясенең яртысы алар өлешенә туры килә. Идел Кыямов, Татарстан яңалыклары. Россия пенсия фондының Татарстан буенча кайнар линия телефоны үзгәрде. Хәзер Татарстан пенсия фонды контакт үзәге операторларына экранда күрсәтелгән номер буенча шалтыратырга мөмкин. Сүз уңаеннан Россия пенсия фондының Татарстан буенча контакт үзәге 2016 елдан бирле эшли башлады. Шул вакыттан аның операторлары республика халкыннан 600 меңгә якын шалтырату кабул итте. Татарстанда Бөтен Россия конкурсында иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысын сайлап алачаклар. Быел анда катнашырга Татарстанның барлык муниципаль берәмлекләре мәктәпләрендәге татар теле һәм әдәбияты буенча 237 укытучы һәм Россиянең 12 төбәгеннән 23 педагог гариза биргән. Конкурсның йомгаклау этабында республиканың 15 муниципалитетыннан иң яхшы 20 укытучы һәм федерациянең 12 субъектыннан 12 педагог ярыша. Җиңүчене 19 сентябрьдә Казанда игълан итәчәкләр. Быел үзенең 125 еллыгын билгеләп үткән Татарстан Милли музеенда ТСР төзелүнең 100 еллыгына багышланган үзенчәлекле экспозиция төзелде. Ул әһәмиятле вакыйгалар һәм шәхесләр язмышлары аша республикабызның бер гасырлык тарихын чагылдыра. Экспозиция даими эшләячәк. ТСРның төрле чордагы үсешенә, табигый байлыклары һәм аларны куллануга багышланган материаллар, шулай ук республика үсешенә аеруча зур өлеш керткән шәхесләр турындагы экспонатлар тамашачыларда зур кызыксыну уята. Экспозиция хәзерге заманның иң алдынгы технологияләрен кулланып төзелгән. Интерактив мәйданнар һәм комплекслар файдаланыла. Музей эшчәнлегендә тагын бер яңалык. Биредә беренче тапкыр музей мәгариф үзәге дә ачылды. Ул Татарстанда яшәүче яшь буынны халыкның берничә гасырлык традицияләре, һөнәрчелек үрнәкләре нигезендә тәрбияләүне күздә тота. Әлеге үзәк белән республика мәгариф учреждениеләрен хезмәттәшлеккә чакыралар. Биредәге материалларның яшь буынны ата-бабаларыбыз мирасына таянып тәрбияләүдә өлеше бәһәссез. Татарстан тарихы битләренә алтын хәрефләр белән язылган шәхесләребез бик күп. Алар арасында Совнарком, ягъни Халык комиссарлары шурасы рәисе булып эшләгән Кыям Абрамов чоры аерым әһәмияткә ия. Чөнки нәкъ менә ул идарә иткән 30-37 елларда Татарстан аграр-индустриаль республикага әверелә. Күптән түгел Кыям Абрамовка багышланган китап нәшер ителде. ТСРның 100 еллыгы уңаеннан басылып чыгарылган әлеге китапны әзерләүдә нинди кыенлыклар булган? Аны язуда кемнәр катнашкан? Бу сорауларга хәбәрчебез Мөршидә Җиһан җавап бирер. Чынлыкта Кыям Абрамовның фамилиясе Ибраһимов. Аның ничек үзгәрүе хакында китапта тәфсилләп язылган махсус бүлек бар. Тумышы белән Кыям Абрамов Буа районының Иске Тинчәле авылыннан әлеге китапны булдыруда башлап бирүче Марс Алиев Кыям Әлимбәк улының нәсел дәвамчысы. Бу кеше турында бернинди информация да, бернинди рәсем дә юк иде. Бу эшләгән вакытта без инде аны эзли торгач, архивларда була торгач, ул архивларның материаллары белән туплангач, яна инде газеталардан булган 30-нчы елдан алып 37-нче елга булган бөтен газеталарны топлап, аның өзегезекләрен без монда күрсәттек. Чөнки 30-нчы елдан алып 37-нче елга кадәр республиканың ничек итеп развивация иткәннәре бөтенесе менә шул китапта тупланган. Нәкъ шул еллар Татарстан автономияле республикасының үсеш чоры. Казанда синтетик каучук,
авиация, моторлар төзү, кинотасма заводлары сафка баса, электр станцияләре төзелә. ТАССРда нефть табу эше дә Кыям Абрамов җитәкчелегендә башлана. Казан химия технология, Казан авиация институтлары ачыла. 34 елда Татарстан авыл хуҗалыгындагы булган уңышлар өчен Ленин ордены белән бүләкләнелә. Чөнки аның алдыннан гына Татарстанны бик көчле тәнкыйтьләгән булалар. Шушы беренчедән коллективизация барышлары буенча, колхоз оештыру буенча һәм башкалары. Шул ук вакытта 30 елда менә шушы кеше эшли башлагач, яңа уңышларга ирешкәннәр. 2-5 еллык нәтиҗәләре өчен Кыям Абрамовның үзенә дә 1935 елда Ленин ордены бирелә. Гади генә авыл малаеның хөкүмәт рәисе дәрәҗәсенә ирешүенең тамырлары бик тирәннән килә. Тормышның ачысын, төшесен бала чактан ук татый башлый. Шахтага бара 14 яшендә. Яннан бер 4-5 эшләгәннән соң колы эзелеп, яңадан кайта туган җиренә нишләргә. И шул уку аша үзе кеш тауып, менә шу зур дәрәҗәгә ирешә. Әлеге китапта дәүләт эшлеклеләре, тарихчылар сүз ала. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев Кыям Абрамовны талантлы дәүләт эшлеклесе буларак тасвирласа, Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин аны татар икътисады мөгъҗизасының архитекторы дип атый. Менә шушы китапның эчтәлеге шуның турында сөйли. Бу кешенең эшләгән турында, ничек азапланып яшәгәннәр, шуның турында. Чөнки бу һәрбер кешегә укып ниндидер яңа белем алыр өчен бик әйбәт китап. Кыям Абрамов СССР Конституциясе проекты тикшерелгәндә ТАССРга Союздаш республика статусы бирүне сорый. Әмма ни кызганыч, 1 елдан соң ул кулга алына. Инкыйлабка каршы Троцкийче милли террор оешмасы оештыруда гаепләнеп атарга хөкем ителә. 1938 елның 9 майында Казанда атып үтерелә. Озак еллар аның исеме лаяксыз рәвештә онытылып килде. Әлеге китап халкыбызның тагын бер хаксызга рәнҗетелгән бөек улына багышланган рухи ядкәр. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.